Кытай фильмы бигайбет, Сербия фильмы бигайбет. Бұл фильмларны карарга фестивальдегі не була. Шуның үшін һәр елны шул фильмлар яхшыра бара, конкурска килә торган фильмлар. Һәм аларны менә Казанда гына күреп була. Шуның рагыз килергә тиеш. Узбекович кинооператор. Фаиша Батыр Усманович, кинорежиссер с супругой. Кораблев Вячеслав Геннадьевич. Морозов Кузьма Николаевич с супругой. И дорогие друзья, громче, громче. Мансур Казратов Джалалетдин, Иван Латык Казанской соборной мечети Аль-Марджани участвует с короткометражным документальным фильмом. Мен bu festivalni bek yaratам ham o'zimning uyimga kibik kelem bunda. Birer film qaradın mı? Kıskanışga qarşı qaramadım bu yıl. Vaqt bulmadı. Vaqt bulmadı. Başka yıllarını qaraydın mı? Albatta. Hamle Tatariston filmlerini ko'rganlaring mi? Dünya ko'lamida. Albatta. Hollywood şekilli kinozallardan qararga. Allah bilse şulay bulsun. Var mısın ümit mine? Var mı? Ümit var. Siz keyifleriniz? Allah'a şükür. Qaradınız mı birer film? Qararga gördünüz mü birer film? Yok. Ali görmediniz? Это его пригласители. Где он? Ты занималась. Ты говорила, что забрать у меня. Да? Ты говорила, ты все сказала. Где он? Нормально все. Нормально? Да, все нормально. Нравится тебе? Мне нравится. Да. Да. А сам фильм смотрел что-нибудь? Очень много смотрел, очень понравился, очень хороший фестиваль, очень хорошая программа. Kimisi de karışır. Şunu mu? Yok karamadım bu vakit. Birisini de qaramadınız mı ne? İyi vaktim yok. Başım kururken keyfim gitti de hemen sonra gittim mesela. Andaki bu dalışıklarını kurgaçtı ki keyfim gitti girmedim. Yine başlanır adından anlamında girdim şu an buraya. Сам обалдеешь, Курмактен. Сама, может, нет, но Курмактен балдеет. Maxsus tutturdunuz mu? Röşe karşına mı? Reklam verip alırız ya, kayın aldınız. Матурайы гүлтігімні ақырға қадар барып жеткенше бір нендей өзіме де кішіге де вообще бірінші кісіге шалдым. Тәқдим еттілер менә шушы кинофестивальне инде 17нче кинофестиваль үтә шулай бит быел һәм инде миңа шундый зур дәрәҗә быел булды алып барырга Борис Львович белән һәм Руслан Сабиров белән шушы фестивальнең ачылышын һәм ябылышын дип әйтәләрме инде закрытие. Я очень рада и думаю, что сегодня все прошло очень хорошо. Бик әйбәт үтте дип үмитләнәм. Uzaq hazırlandınız mısın? Uzaq түгел, сценарийны бүгін генә күрдем. Şundaq mı? Hayır. Başlanganda? Башланганда шулай ук. Чөнки кунаклар билгеле, менә шушы фестивальнең башында гына билгеле кунакларның булуы, кемнең булмавы һәм гел үзгәрешләр булып торды. Менә процесста да шулай ук үзгәрешләр булып торды. Шуңа күрә Нәрсәгә бәйле дип аңлаттылар кунакларның белән шулай алмашынып торуы? аларның үзләреннән тора. Кайсысыдыр килмәскә дип уйлаган, аннарысын киләм дип әйткәнме? Алыштырган инде үзенең мнениесен. Менә шулай. Беренче тапкыр монда алып бардыңмы? Алып бара беренче тапкыр. Фестивальне? Фестивальне беренче тапкыр. Берәр фильм карадыңмы? Минем бик күп концертларым булды, шуңа күрә мин моның процессында катнашмадым. Шәп күлмәк үзең тиктердеңме? Кем тәкъдим итте? Дизайнердан алдым. Дизайнер тәкъдим итте. Таныш дизайнер. Фестиваль хисабынамы соң? Әйе.